Өлкән кешеләр, безнең газизләрдән газиз әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз. Олар күп авырлыклар күргән, дөньяның ачысын, төшесен татыган кешеләр. Гомерләре буе хезмәттә кайнаган, сугыш һәм сугыштан соңгы авырлыкларны иңнәрендә күтәргән, колхоз нужасын беренче көннәреннән үк тәртәгә җигелеп тарткан әби-бабаларыбыз картлык көннәрендә зур игътибарга, хөрмәткә лаек. Гомер. Бер яктан карасаң, шунда озын вакыт кебек. Күпме сулар аккан, җилләр искән, күпме тарихи вакыйгалар күз алдынан узган. Икенче яктан карасаң, ул бер мизгел генә. Кай арада балалар үсеп җиткән диген. Һай, алар гынамысың? Инде оныкларыңның балалары яныңда чыр-чу килешәләр, карт әни дип эзелеп торалар. Эй, бу гомер дигәннәре нинди генә озын булса да, бик кыска тоела шул. Йомшак куллар кытыршылап беткән. Шулай да миңа якыннар. Шушы изге куллар мине балачакта сөеп наслап кына яткырган. Яткырган да өсләремә япкан, мотор бишек җыры киләгән, миңа мотор дөнья ачар өчен сихри әкиятләр сөйләгән. Иң изге газиз кешем, син минем иң хөрмәтле әбием, карт әнием. Буран әби миңа көйләр көйли, төрле җәнлекләр турында әкият сөйли. Кар дәрьясы басып киткән кебек урам, әби сөйли, әй котыра тышта буран. Сөйлә, әби сөйлә димен, сөйлә тагын, әй күңелле бер катлы чак балачагым. Сөйлә, әби сөйлә димен, сөйлә тагын, әй күңелле бер катлы чак балачагым. Җил ыжгыра тәрәзәгә кага-кага, кеше куркытып йөрмә ди әби яңа. Уйнарга чакыра буран, әйлә чыкмыйм, мин әкият каһарманы, вакыт юк дим. Сөйлә, әби сөйлә димен, сөйлә тагын, әй күңелле бер катлы чак балачагым. Сөйлә, әби сөйлә димен, сөйлә тагын, әй күңелле бер катлы чак балачагым. Буран әби миңа көйләр көйли, данлы батырлар турында әкият сөйли. Аргамакның ялын урап учларыма, сеңдем серле әкиятның кочагына. Сөйлә, әби сөйлә димен, сөйлә тагын, әй күңелле бер катлы чак балачагым. Сөйлә, әби сөйлә димен, сөйлә тагын, әй күңелле бер катлы чак балачагым. Төштә генә кайттым сезгә, кайттым тагын, әй күңелле бер катлы чак балачагым. Төштә генә кайттым сезгә, кайттым тагын, әй күңелле бер катлы чак балачагым. Әй күңелле бер катлы чак балачагым, әй күңелле бер катлы чак балачагым.
Әби, сенің истәлекне ничек кенә инде яңартым. Кулларымда сенің серле дисбең, күз алдымда жылы мич артым. Минем әткәй, сенің шахтер улың Зур Исмагыйль аның исеме. Күчтән эшкә җимеш алып кайткан тешләреннән җыйган дисбеңне. Шул дисбеңне тартып ялваргансаң нык булсын дип шахта терәве. Теләкләрең кабул булган синең, әле дә тибә аның йөрәге. Сугыш килгән, шул дисбеңне тартып син озатып аны калгансың, күз яшеңә манма сүзләреңне ишеткән тик яшел намазлык. Әткәй хәзер телевизор карый. Алланы ул күптән оныткан, тик шулай да сине онытмаган, кабереңә кайын утырткан. Күз яшьләрең сиңгән намазлыкны яшереп куйган сандык төбенә искә төшкән сайын алып карый, ул кадәр үк көфер түгелле. Кулларыма серле дисбең тотып, мич артында уйлап утырам. Мич елый да елый, әллә инде эченә кайгы кереп утырган. Синең Алла миңа да ят инде, минем әби хәзер үз Аллам. Тик шулай да кайгы килгән чакта кулга дисбең алып уйланам. Йорт салыгыз, уллар үстерегез, бәхет керсен дидең иләргә, насыйп булсын дидең туган җирдә буразнага ятып үләргә. Иген шәшмим, әби, ачуланма. Бер җил куар, шунда җыр язам. Ә җыр язы шул кадәрле авыр, җибәрми ул алса бугаздан. Дисбең исән, күрсәң иде, әби, дөнья хәзер ничек үзгәргән, ә мин һаман тугрылыклы сиңа. Диспе җыям, әби, сүзләрдән. Яулык астында вак чәчләр битендә җыяр ашыклар, көзгегә карап сөйләнә. Үткән шул чибәр чаклар, көзгегә карап сөйләнә. Үткән шул чибәр чаклар, чәчләре дә көмешләнгән, күзләре начар күрә. Hürmetlep әбекәй диеп дәшәбез шуңа күрә. Чәчләре дә көмешләнгән, күзләре начар күрә. Хөрмәтләп әбекәй диеп дәшәбез шуңа күрә. Дәвәнисе ул өйрәтә безне эшкә, матур эшләр эшли. Җиткән ул 80 яшькә, матур эшләр эшли. Җиткән ул 80 яшькә, чәчләре дә көмешләнгән, күзләре начар күрә. Hürmetlep әбекәй диеп дәшәбез шуңа күрә. Чәчләре дә көмешләнгән, күзләре начар күрә. Hürmetlep әбекәй диеп дәшәбез шуңа күрә. Астында вак чәчләр битендә җыяр ашыклар, и кызлар тормышта калсын, сезнең дә чибәр чаклар, и кызлар тормышта калсын,
Sizning de şiber şaklar, şeşleri de gümüşlengen, gözleri noşar kure. Hürmetlep ebkey deyip deşebiz şuna kure. Şeşleri de gümüşlengen, gözleri noşar kure. Hürmetlep ebkey deyip deşebiz şuna kure. Gümüşlengen gözleri noşar kure. Hürmetlep ebkey deyip deşebiz şuna kure. Şeşleri de gümüşlengen, gözleri noşar kure. Hürmetlep ebkey deyip deşebiz şuna kure. Hürmetlep ebkey deyip deşebiz şuna kure. Hürmetlep ebkey deyip deşebiz şuna kure. Sen oltından qadırlıraq, gümüş tenge, şup etip toqqan seni şeşlerine menim epkem. Hasretlerin işke yutqan, süynüşten külüp yürgen, şupı jıra etip barsan tılımına kelep ürgen. Bişik jıra jırlağansın ebekemnin ullarına, gümüş muңlar işitemin olsam seni kullarıma. Ebekemnin isteligi, bolashağım tüsü tenge. Kulağal qayvasap gidem, göz yaşımны sürte. Şulpı sımanны işilteridir kulağımda gümüş bizek, gümüş olqam, oltından da qadırlıraq. Qaytam qarşılarsınmı? Күштен эшке шиклевик жыйып жиберген идең, әйбәт итеп укырга файдасы тияр
Кайтам қаршыларсыңымы, әбейім бәғрем қаліңі нешік, мені сағынасыңымы, ұзақламый жәйлер жейті, қайтам қаршыларсыңымы. Рәхмәт әби ұнытмам, игілігіңні мәңгі, Құдай беріп көрішірге, насыплар болсын енді. Әбейім бәғрем қаліңі нешік, мені сағынасыңымы, ұзақламый жәйлер жейті, қайтам қаршыларсыңымы. Әбейім бәғрем қаліңі нешік, мені сағынасыңымы, ұзақламый жәйлер жейті, қайтам қаршыларсыңымы, қайтам қаршыларсыңымы. Мине кәбесте арасынан топмағаннар, құйыдан да алмағаннар, ләкләт тә ташлап китмәгән. Әнәй Гынварның шатлама суык көнендә ямашлы мәкесеннән сирпеп су алганда шиләгенә эләккәнмен. Дәү әни шулай дип әйтә иде. Мин аннан бу тарихны кабат-кабат сөйләттерә идем. Әле дә истә, Гынвар салкынында туңмый калуым өчен сикереп шатланам да, үземнән 2 яшькә өлкән абыем алдында борын чиям. Аны нибары абзар артындагы бәрәңге бакчасыннан табып алганнар. Без гаиләдә 5 бала идек. Хәзер кемнең кайдан табылуын хәтерләмим. Сорап та булмый. Ул тарихларны белгән дәү әнием күптән инде бу дөньяда юк. Мин үземне белә башлаганнан бирле дәү әни канаты астында үстем. Бала чагымны аннан айырып күз алдына да китерә алмыйм. Әти белән әни көне буе мәктәптән кайтмыйлар. Башкаларның балаларын тәрбиялиләр. Ә өйдә минем өчен иң зур тәрбияче ул. Дәү әни диндар карчык иде. Бер вакытта да кинога йөрмәде. Аны шайтан уены дип кенә санар иде. Шулай да үзе безгә билетлык акча бирүдән һич кайчан да баш тартмады. Шул дин аркасында аны рәнҗеткәләгән чаклар күп булды минем. Хәзер дә үкендерә. Мин өйдә чакта дәү әнигә тыныч кына намаз уку мәшәкатьле бер эшкә әйләнә. Ул кыйблага каратып намазлыгын җәеп салу белән мин каршысына басам да төрле шөкәтсез кыяфәткә керергә тотынам. Күзне акайтам, авызны кыйшайтам. Ул моңа күпме генә игътибар итмәскә тырышса да, булдыра алмый. Көлеп җибәрә. Ә көлдеңме? Намаз бозылды дигән сүз. Яңадан укырга кирәк. Дәү әни 5 намазны да калдырмый. Димәк, бу хәл мин аның янында булсам, көненә 5 тапкыр кабатлана. Безнең үзара мөнәсәбәтләрнең яхшыруы күбрәк Рамазан айына туры килә. Рамазан ураза айы. Дәү әни таң алдыннан сәхәргә тора да чәй кайната. Аның мыштыр-мыштыр килеп йөрүенә мин дә уянам. Дәү әнинең бер үзенә генә күңелсез ахыры. Өстәл янына мине дә ала. Бисмилла әйтеп аша, тиз туярсың дип өйрәтә ул. Ә мин әллә нишләп бисмилла әйтсәм дә күп ашагач кына туям. Иртә белән бөтен гаилә самавыр тирәли табынга җыелгач, мин авыз ачарга утырам. Түземлегем шуннан артмый. Уразасын бозучыга дәү әни дә бер сүз дә әйтмей. Гомумән, ул безне үзенчә тәрбияләргә тырышты. Хәзер шуларны хәтерлим дә, ул вакытта каты куллы булып күренгән дәү әнинең ничаклы яхшы күңелле булуын аңлыйм. Ничә бала арасында иң иркәләгәне мин булганмын икән димен.
Izler solgan yıllar Deveniyem senin bitine Ak yolların yabıp Yalgız soyga kalıp Kartlık gülüne diye bökünme Deveniyem yılası Ebimi dığası Yerde mina varır yolunda Sağınıp karşı al Yılmayıp zatıp kal Tezbihini alıp kuluna Sağınıp karşı al Yılmayıp zatıp kal Tezbihini alıp kuluna Yaşavını anlatıp İrkelep yaratıp Baldan tatlı balam diyesi İzgi uylar bilen Yumşak kullar bilen İğimden şebeklep süyesin Deveniyem yılası Ebimi dığası Yerde mina varır yolunda Sağınıp karşı al Yılmayıp zatıp kal Tezbihini alıp kuluna Yazılgan yazmışka Senin de durmuşka Merhametsiz jiller qağılgan Bir küpke tüzegenge Türlüsün kürgenge Şeşlerine aklık yabılgan Deveniyem yılası Ebimi dığası Yerde mina varır yolunda Sağınıp karşı al Yılmayıp zatıp kal Tezbihini alıp kuluna Sağınıp karşı al Yılmayıp zatıp kal Tezbihini alıp kuluna Duaların sakay yulamda Neneyimden qalgan vaq qalfağım uqa seylen bilen şigilgen. Dizbilere Mekke, Medineden bulak bulup qaytkan işitilden. Dibitlere көз nurların olgan, sülgülerin ildim, yemli, muңlı tavuş bilen uqiturgan, şel yoluqqa türgen Qur'an'ı. Şıbıldığı kindirlerden soqqan, jiz samavır türde zor baylık, berimlerde üstelime jeyem, kız şağında şikken vaş yavlık. Tenke, tüyme, şulpıları isen, tılımına urgen tosmalar, hünärşiler koyup gitirgenmi? Kuş bilezik, kümüş baldak var. İstelikler bilen sandık dolu, şuqlı ifek şeli var olar. Neneyimden miras hazineni sizge qaldıramın, balalar.
Rahmet okumagan birgine günümde yok. Senin şekilli kaderli benim bir günümde yok. Yüzlerinin gözlerinin nuru sönmesin güne. Ebiyim de seni güne değil, enniyim de seni güne. İgül cihan ebiyim, ebiyim de enniyim. Бәхеткә түренәлесин, шатлыкка күңелләле. Син исән сау булган чакта мин ятим түгел әле. Йөзләреңнең күзләреңнең нуры сөнмәсен генә. Ebiyim de seni güne değil, enniyim de seni güne. İgül cihan ebiyim, ebiyim de enniyim. İgül cihan ebiyim, ebiyim de enniyim. İgül cihan ebiyim, ebiyim de enniyim. Qadrli əvilər, zor ənilər, vaq əvilər. Siz ул qızlarınızna taraş, kişilikli, bulduqlı itib tərbiyələgənsiz. Hazır anıqlar bəxətin көріп yaşaysız. Xuday Tağalanın qudrəti keng, tabiğatның da hikmətlərin bilib bitirlik түгел. Күңел, жан тынычлыгын саклый белгән озын гомерлеләр сокландыра. Бәлки моның сире бик тирән дә яшерелмәгәндер. Кояш чыкканын ая күрә каршы алып, кояш батканда эшен төгәлләп, тыныч күңел белән дугасын укый белгәннәр беләдер мөгаен бу серне. Иман нуры күңелләрен балкытып, ачу нәфрәт, көнчелек, усаллык үчрия белмәгәннәр, ихтимал, узак яшәү сиренә төшенгән изге җаннардандыр. Бакча тулы яшелчәсе булды. Тәрәс төбе тулы гөлләре, җәйләр җитсә, алып кышын киде, урманнардан кайтып кермәде. Үләннәрнең телен белгәнгәдер ул табып иде бөтен авылга. Елга бер булса да алма бинең чәен эчсин, авыр, авырма. Хасталаса аннан гына алды бөтен авыл кирәк даваны. Кыш әйтерсең килми иде безгә, җәйләрнең дә ул булды дәвамы. Нише барсаң булды мәтрүшкәсе, кипкән җиләк, бөтнек, җир мае, гөл җимеше, барыннан да элек тәмле сүзе, ачык чырае. Авыз итми кала күрмә аның бакчасында үскән алмасын, юкса халыктагы юмартлыкның исен тәмен тоймый каласың.
Кайтыр барлык оныкларың, сагынуларың сүрелсен. Күзләреңдә синең бары, шатлык яме түгелсен. Рәхмәт, кадерле өлкәннәр. Бу дөньяда куйган хезмәтләрегез, кылган изгелекләрегез өчен. Заман авырлыкларына бирешмичә, әби-бабаларыбыз алдагы тормышка өмет белән карап яшиләр. Балаларына, сөекле оныкларына һәр вакыт кулларыннан килгәнчә ярдәм кулы сузалар. Яшәгез сез мәңге яшь булып, туган йортыгызда ям булып, сез булсагыз сау, сәламәт оныкларга булыр бик рәхәт. Оныкларга терәк булып, яшәгез сез шатлыкта, сәламәтлек вак бәхетләр юлдаш булсын картлыкта. Күзләр җитте диеп моңаймагыз, мәңге горур булып калыгыз, кояш кебек янып яшәдегез, йолдыз кебек балкып яныгыз. Өлкән буын, безнең өчен бәһәссез байлык ул. Әби-бабайларыбыз исән булганда, үзебезне аларның акылы, зихене, игелеге, нуры саклаган, яклагандай хис итәбез әле. Барча бәла-казалардан аралап, тормыш сукмагыннан безне әйдәп, җитәкләп барышылар да алар. Өлкәннәргә бүген күрсәткән игътибарыбыз, җылы мөнәсәбәтебез киләчәккә ышанычыбызның нигезе ул. Өлкәннәргә хөрмәтле, игътибарлы булу безнең төп бурычыбыз. Аларга игелек кылу буыннан буынга барсын иде. Торсам кояшыгып нурларын сипкән иде, әбиемнең чәе кайнап, кыймагы пешкән иде. Әйләндем ишек алларын, бакчаларын карадым, саф һаваны иркен сулап, чәчләремне тарадым. Без сәбине yaratабыз, сугызны ярата, якты йөзе, йомшак сүзе, барсы безгә карата. Әби безгә тәмле ашлар, кәлмәсен пешерәм бит, балаларым сез дигәндә, барсына өлгерәм бит. Сыйпап ала, янынан узып киткәндә, аркадан сөеп кала. Авылыбызны сагынгач, җәйге ялга кайтабыз, кулыбыздан килгән эштә әбигә булышабыз. Без әбине
барсы безгә карата. Әби безгә тәне ашылар, кәмәсен пешерәм ди. Балаларым сез дигәндә, барсына өлгерәм ди. Yüzü yumuşak sözü barsı bizge karada. Hürmetli radyo tыңлаучыларыбыз, әле сез Алма би исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Әйүп Харрас, Дилә Булгакова, Фәрүзә Мөслимова, Рәзил Вәлиев шигырьләре алынды. Һәм Марат Кәримов Өмез газетыннан әсәрләр, нәсерләр кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Илдар Әхмәтов башкаруындагы Әбием әкиятләре, Радикдин Әхмәтов башкаруындагы Нәнәймә исемле җыр, Зөлфия Минһаҗева башкаруындагы Әбиемә хат, Мурад Гайсин башкаруындагы Дәү әнием, Илнар Сәйфиев башкаруындагы Гөл Җиһан әбиемә һәм дә Гөлнара Тимерҗанова башкаруындагы Дәү әни исемле җырлар бизәде.